Хаҗ гамәлен бар ихластан башкарган адәм баласы яңа туган сабый кебек бөтен гөнаһларыннан чистарынып калыр, ди Рәсүлебез. Шуңа күрә дә савапларыбыз күбрәк булсын дип без әлеге изге гамәл турында даими сәхифә ачып җибәрдек. Һәр җомга көнне эфирга чыгучы Хаҗ нуры сәхифәсен алып баручы Сөмбел Валиди һәм аның хөрмәтле кунагы Рамил хәзрәт Юнысов безнең студиябызда. Хәерле иртә, Сөмбел. Ассаламу алейкум, хөрмәтле дин кардәшләрем, хезмәттәшләрем. Эфирда Хаҗ нуры сәхифәсе, җомга көннәребез мөбарәк булсын. Төбәкара Идел Хаҗ үзәге аша беренче төркем хаҗилар инде 15 октябрьдән изге сәфәргә кузгала башлаячак. Хаҗ ул бөтен мөселманнарның да тормышта бер генә тапкыр кылынырга тиешле изге гамәле. Аның рухи әһәмиятен тоер өчен бераз тарихны белү мәслихәт. Без бүген нәкъ менә шул хакта сөйләшербез һәм эфиребезнең кунагы Кылшариф мәчетенең имам хатибы Рамил хәзрәт Юныс. Хәерле иртә, хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәзрәтне иң баштан башлыйк әле, әйме? Миңа калса, безнең тамашачыларыбыз да бу сорау кызыксындырадыр. Ни өчен кешеләр гыйбадәтне, намазны нәкъ менә Мәккә тарафына борылып, ул тарафка карап укырга тиешләр? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә ислам диненә кадәр килгән диннәрдә, христиан динендә булсын, яки яһуди динендә булсын, һәрберсенең гыйбадәт кылуның юнәлеше булган. Ул христианнарда ариен дип атала, яки алар үзенә бер күрә гыйбадәтханәләрен салалар шушы юнәлештә һәм шул юнәлештә алар үзләренең гыйбадәтләрен башкаралар. Белгәнебезчә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әле Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч тә 17 ай буена Аллаһ субхана ва тәгалә аларның кыйблаларын, мөселманнарның кыйблаларын шул ук Бейтул Аксадан, ягъни Иерусалимнан бормый, һәм мөселманнар беренче намазларын укыйлар Иерусалимга таба юнәлеп. Инде 17 айдан соң яһуди кавымнар һәм башка кавымнар хыян иткәннән соң Пәйгамбәрбезгә Аллаһның әмре килә, ул Бакара сүрәсендә аңлатыла. Йөзегезне юнәлтегез Мәккә тарафына дип, һәм шуннан соң мөселманнар юнәләләр Мәккәгә таба. Менә шушы заманнан алып бу Аллаһның әмре белән һәрбер мөселман кешесе дөньяның кайсы гына читендә яшәмәсен, алар мәчетләрен дә шушы юнәлештә салалар һәм һәр көнне намазларыбызны без Кәгъбәтуллага, Мәккә шәһәренә юнәлтеп укырга мәҗбүр булдык. Хәзрәт, менә шундый фикер яшәп килә халык арасында, имеш менә хаҗ йолалары ул мәҗүсилек йоласына охшаган дип. Шул ук бәлки таш әйләнүне әйтә торган, Кәгъбәтулланы әйләнеп таваф кылуны әйтә торганнар да. Соңыннан безнең бит әле таш ату йоласы да бар. Бәлки читтән караганда бу ничектер шулайрак тоеладыр. Менә ялгыш фикерләр калмасын әле. Менә бу йолаларның да әһәмиятен әйтеп китсәгез. Беренчедән, Аллаһ Тәгаләнең мантыйкы бар. Һәм адәм баласының кыска мантыйкы бар, акылы. Аллаһ Тәгаләнең иң әүвәл мантыйкы киңрәк һәм ул күбрәк белә адәм баласына караганда. Шуңа күрә безнең шундый бер кагыйдә бар ислам динендә: «Сәми'на ва атa'на». Аллаһ Тәгаләгә килгән әмерне ишеттек һәм буйсындык. Ул бүлүчедер. Шәт еллар, гасырлар үтү белән гыйбадәтнең серләре дә ачылыр. Әйтик, менә сораулар бүгенге көндә дә йөри. Ни өчен 5 вакыт намаз укыйбыз көнгә? Ни өчен 4 түгел? Ни өчен 6 түгел? Аллаһ Тәгалә әгъләм, безгә кушылган 5 мәртәбә укырга. Ни өчен иртәнге намаз шушы вакытта? Ни өчен илә намазы шул вакытта? Аның хөкемен яки хикмәтен белеп бетерү мөмкин түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә кушты хаҗның үтәү рәвешләрен. Кәгъбәтуллага барырга, аның тирәле 7 мәртәбә әйләнергә, һәм дә 2 тау арасында сәгъи кылырга, соңыннан таш ату Мина тауында, Ғарафат тауында булулар. Булар бөтенесе Аллаһның әмре. Шәт ачылыр аның хикмәтләре. Нәрсә ул таваф бирә. Инде бүген галимнәр хәтта аша башладылар. Чөнки безнең канда булган эритроцитлар, алар тимер дисклар кешенең гамәлләрен язып баралар. Кәгъбәтулла читендә булган караташ ул магнитлы метеорит, галимнәрнең сүзләренә караганда. Һәм ул элек булган ак, кешеләрнең гынаһлары белән каралган дигән риваят безнең ислам динендә яши. Менә шушы тимер эритроцитлардагы булган гынаһларны менә бу магнитлы безнең караташ үзенә җыеп кала. Һәм кеше
хаҗдан кайткан вакытта анадан туган бала кебек гөнаһсыз була. Менә бу инде ачыла башлады, аның кайбер хикмәтләре. Хәтта моны ачучылар мөселманнар түгел, Мәскәүдә эшләп килүче бер фәнни тикшеренү институтының ректорлары. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, яши гасырлар үтү белән Коръәннең һәм диннең хикмәтен ачылыр сезнең өчен диде. Хәзрәт, менә ни өчен Кәгъбәтулланы Бәйтуллаһ диләр, ягъни Аллаһ йорты дип әйтәләр? Беренчедән, Адәм галәйһиссәлам әле җәннәттә булган вакытта, анда булган Бәйтул Мәгъмур. Ягъни менә Кәгъбәтулла исендә җәннәттә бар Бәйтул Мәгъмур һәм Адәм галәйһиссәлам карый торган булган 70 мең фәрештә һәр көнне шуның тирәли әйләнгәннәр. Һәм ул үзләренең гөнаһлары белән Адәм һәм Хава җиргә куылганнан соң, һәм алар бергә очрашкач шушы изге җирдә Аллаһтан сораган: "Я Раббым, җәннәттә булган Бәйтул Мәгъмур ише йортны миңа җирдә кылсаң иде", дип. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы йортны кылганнан соң ул атала Бәйтулла, ягъни Аллаһ йорты дип. Ягъни җәннәттәге аның рәвеше җирдә кабатланганга күрә. Димәк, ул инде безнең Кәгъбәтулла, хәзер без күрә торган Кәгъбәтулла Адәм галәйһиссәлам заманыннан ук килгән Кәгъбәтулламы? Әйе, иң беренче әлбәттә аны әйтәләр салганнар фәрештәләр дип. Чөнки менә бүгенге көндә хаҗга барган кешеләр нигезен күрсәгез Кәгъбәтулланың, аның нигезе фәрештәләр тарафыннан салынган. Соңыннан икенче мәртәбә аны күтәрә Ибраһим галәйһиссәлам үзенең Исмәгыйль улы белән. Аннан соң ул пәйгамбәребезгә 35 яшь булганда Курайш кабиләсе белән тагын күтәрелә. Аннан соң аны Ибн Зубейр исемле хәлифә һәм соңгысы инде аны күтәрәләр Абдул-Мәлик ибн Марван дигән безнең хәлифә. Аны шушы рәвештә күтәрелә һәм ул тизелеп бу көнгә кадәр шул хәлдә саклана. Аның биеклеге якынча 9 метр, озынлыгы 15 метр һәм киңлеге 11 метр тарафта кырылып, түбәсе ябылып, шушы вакыттан бирле ул бүгенгә саклана. Һәм бер кызык кына бер мәгълүмат әйтәсем килә. Пәйгамбәребезнең бер хәдисе бар. Кәгъбәтулла өстеннән кыш та очмас ди. Менә хаҗга баргач карагыз, аның өстеннән кыш очмый. Әмма ләкин берәү миңа әйтте: "Хәзрәт, мин күрдем ди, бер кыш ди очып китте өстеннән ди." Бу нәрсә икән дип карасам, икенче хәдис бар икән. Авыру кышлар шунда баралар икән терәләргә. Өстеннән очып киткән кыш үзенә шифа ала дигән хәдис шәрифтә бар икән. Субханалла. Хәзрәт, менә сез быел да Төбәк-Ара Идел хаҗ аша Алла берсә хаҗ сәфәренә кузгаласыз. Без килгән кунакларыбыз безнең киләчәк булачак хаҗилар белән, киңәшләре белән уртаклашалар. Сез дә беренче фикерегезне әйтсәгез. Хаҗ ул авыр йола һәм аның нәтиҗәсе җимеше бүләге җәннәт диде пәйгамбәребез. Җәннәтнең бәясе бик кыйммәт. Шуңа күрә сынау да күп булачак. Хаҗга бара торган кешеләр бәхәсләшмичә, бөтен авырлыкларга сабыр итеп, түзеп, дуа кылып, истигъфар кылып, хаҗыбыз кабул булсын дип кайтсалар, хәерле була. Һәм хаҗга барып кайткан кеше ул бер башка өстен булырга тиеш. Исем белән генә түгел, мин хаҗи яки хаҗия булдым дип, әдәп, әхлак, гыйлем һәм бигрәк тә иман биеклеге белән ул югары дәрәҗәгә күтәрелеп кайтырга тиеш. Һәм мин һәрбер хаҗи һәм хаҗиягә хаҗлары кабул булсын дип улуг теләк белән аларга шушы быелгы хаҗлары мөбарәк кабул хаҗлардан булсын дигән теләк белән аларга мөрәҗәгать итәсем килә. Әмин хәзрәт, Алла рәхмәт яусын бүгенге эфиребезне бизәгәнегез өчен. Туган якларыбызга безнең хаҗилар исән имин кабул хаҗлар белән әйләнеп кайтырга язсын. Хөрмәтле тамашачылар, эфиребезнең бүгенге кунагы Кол-Шәриф мәчете имам хатибы Рамил хәзрәт Юнусов булды. Без сезнең белән киләсе җомга көннәрендә кабат очрашырбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сөмбел бик зур рәхмәт. Шулай ук әтрафлы әңгәмә һәм тирән мәгънәле фәтвалары өчен Рамил хәзрәт Юнуска да рәхмәт белдерәбез.